Спонсор выпуска новостей – гипермаркет бытовой техники и электроники rbt.ru. Черная пятница в магазинах РБТ. Скидки до 50%. Хау-мағағыд эфирді яңылықтар, студияла Фаруаз Рафиков. Республика башлығы Ради Хабиров Сибайда һәм Тоймазы қалаларында ковид госпитальдар асылып, онда эргә тирәләк арасындан сирләр дәвалансагын белдергәйне. Медицина учреждение төзеләсәк урынды Башкортстан Республика хөкүмәте премьер-министры Андрей Назаров карап сыккандан һоң кәңәшмә узгарды. Госпиталь Чайковский, Буляков урамдары һәм индустриаль шоссеһы арасында буш урында калкып сыгасак. Проект күп катлы йорттар һәм электр линиялары арауыгы исәпкә алынып, санитар талаптарга тура килерлек итеп эшләнгән. Премьер-министрның коммуналь предприятиялар итәкчеләре, кала хакимияте башлыгы Рөстәм Авзалов менән каңашлашкандан һоң ковид госпиталь өчен урын тота килеп хайланмавы асыкланды. Тап ошо ердән бөтә инженер селтәрләре үтә, санавиациянең вертолет майдансыгы өчен дә урын бар. Андрей Геннадьевич әйтүенсә, киләсәктә госпитальдә инфекцион үзәк буларак үзгәртү мөмкин. Сибай выбран в связи с тем, что Зауралье достаточно отдалено от столицы нашей республики. Республикала тагы 2 дәваны учреждение төзәсәкбез. Уларда кирәк сакта коридорларга карават куйырлык итеп һаласакбыз. Вакыт үтеп, яман сир таралу туктаһа, был дәваханалары инфекцион үзәк буларак эшмәкәрлеген дәвам итәсәк. Дәвахана курайдың 7 тәүҗә рәвешендә буласак. Уның һәр корпусын кирәк булса озынайту мөмкинлеге тудырыла. Госпитальдың төзелешенә килгәндә беренче свай кытылгандан алып, ул тулыһынча сафка ингәнсе, якынса 2 ай вакыт үтәсәк. Әмма төзелеште башлар алдыннан эшләй торган процедуралар итерлек. Уларда аткарауга бер нитекле вакыт таләп ителә. Рөстәм Авзалов Башкортстан Республикаһы башлыгына һәм хөкүмәт итәкчелеге Урал аръягы проблемаларын яхшы аңлагандары, халык сәламәтлеген кайгырткандары өчен рәхмәт белдерде. Ул шулай ковид госпитальгә килеп эшләячәк белгечләргә торлак хатып алу мәсьәләһен хәл итүдә ярдәм сораны. Муниципалитет торлак хатып алуды финансларга әзер, тик ведомстволар арасында килешүдә көйләргә генә кирәк. То, что наши 2 госпиталя, которые функционируют в Зубово, Стерлитамаке, показали не просто свою эффективность, целесообразность, своевременность, но и Әлеге вакытта Башкортстанда Өфе эргәһендә Зубовала һәм Стәрлетамакта 2 ковид госпиталь эшләй. Улар коронавирус пандемияһы башланган сафка инде һәм үзләренең әһәмиятен исбатланы. Сибайда заманында карамалдар менән язылдырган медицина учреждение төзү бик кирәкле эш. Был бөтә Урал аръягы өчен эшләнелә. Сибай халык хаклау буенча үдәккә әйләнгән өчен барыһын да эшләячәкбез. Андрей Назаров Максим Забелинга урында госпиталь төзелешен үз карамагына алырга кушты. Урда әйтүебезсә, бында бөтә Урал аръягынан килеп дәваланасактар. Ни тиһәң дә төбәктә 500 меңдән ашу кеше яшәй. Инфекцион госпиталь 40 боксы үз эсенә алган 4 бүлектән торасак. Шуларның береһе 10 бокстан торган реанимация һәм интенсив терапия бүлеге буласак. Калгандары кабул итү, экспресс-лаборатория, патологана анатом бүлектәре, бынан тыш госпитальдың үз медицина газдары станцияһы булуы бигрәк тә отышлы. Дилбәр Султангилдина, Алина Полянская, Ниязмир Хайдаров, Любовь Карпова, яңылыктар өчен. Республикалар Рәсәйдең яшь эшкуары конкурсының төбәк этабы тамамланды. Һөҗүмтәре декабрьдә узасак федераль этапта Башкортстандан 5 эшкуары алдынгы көсене һынау торасак. Улар арасында Сибай эшкуарлары булуы кыланыслы. Рәсәйдең яшь эшкуар конкурсы 2010 елдан алып оештырыла. Ошо вакыт аралыгында онда илебезнең 73 төбәгеннән 4 меңдән ашу эшкуарлар катнашкан. Башкортстан юнәлешләре был ярышка быел гына кушылган. Онда төрле муниципаль берәмлектән 42 кеше катнашкан, шуларның 20 федераль кимәл бәйгеһенә үткән. Конкурстың төбәк этабының ел асышы номинациясында җиңүчеләре арасында будай итештерүче Гөлназ Фәнис кызы бар. Нынешнее поколение не знает, какое место занимал этот напиток в жизни наших предков. Яшь буын милли исемлегебез хакында уны ата-бабаларыбыз нисек итештерүен, уның файдаһын да белмәй. Был исемлекте халкыбыз борындан эшләй белгән һәм искән, чөнки уның һаулыкка йогынтыһы нык зур. Итмәһә, әлеге заманда табигый исемлектәр итештерүчеләр бик аз. Һыуһынды кандырган, ашкадан, эсәк эшмәкәрлеген яхшырткан был ризык менән без конкурста тик еңүгә исәп тотып катнашабыз. Конкурстың федераль этабында еңүчеләр комплекслы реклама хезмәтләре күрсәтелүгә, еллык банк хезмәтләндерүенә, лицензиялы программа тәэминатка сертификаттар аласак. Якташыбыз ярышта алдынгылар этне сыккан өстен бәйләнештә селтәрендәге Сибай калаһы төркемендә конкурс хакында мәгълүмат табып, тавыш бирергә кирәк. Фаруаз Рафиков, Илдус Турин, Любовь Карпова, яңалыктар өчен.
Башкортстанда COVID-19 вирусына каршы көрәшкә сикләүләрнең яңа төрләре индерелү дәвам итә. Был юлы үзгәрешләр вакцина хакындагы сертификаттар һәм белешмәләргә кагыла. Әгәр дә быга кадәр сайлау дәфтәрендә ПЦР тестларын күрсәтеп инеп булһа, хәзер ул документ бинага юлын асмай. 20 октябрьдән халык күп йөргән урындагы тик вакцинация хакындагы сертификат һәм һоңгы 6 ай эчендә ковид менән авырудың хакындагы справка күрсәтеп кенә инергә мөмкин. ПЦР тестлар пациентларны дәваханага алган вакытта медицина учрежденияларында гына гамәлдә кала. Тагы бер дә итегезгә төшерәбез. Вакцинация хакындагы сертификатты һәм һоңгы 6 ай эчендә ковид менән авырудың хакындагы справка булмагандар сауда дәфтәренә, моторлык салоннарына мунса һәм бассейн, театрга, каналзалдарга йөри алмай. Һанак бүткән учрежденияләрнең күбеһе 30 октябрьдән 7 ноябрьгә тиклеме удайлы каникул осырында ябык булачак. 20 октябрьгә карата алынган белешмәләр буенча Сибайда һуңгы кабилектә 25 кешегә ковид сере диагнозы куелган. Прививканың беренче компонентын калла 17 меңдән ашып кеше яткан. Госпитальдә 127 сирил дәвалана, шуларның 11-е реанимациялә ята. Бұл бүгін күндегі бүті яңалықтар. Һеҙҙең өсөн мин Фәруаз Рафиҡ башланым. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙа YouTube, Instagram һәм бәйләнештә селтәрендә ҡарай алаһығыҙ. Һау булығыҙ! Черная пятница в магазинах РБТ. Скидки до 50%.